kayna. Так, что, сәлем дуслар. Нихаят мен bunu сезне әйтә башладым. Безнең Казан кайный подкастының икенче форматы барлыкка килә башлады, туа башлады. Хәзер вакытта сез нәрсә әйтә роды. Туу процессы инде, әйме? Һәм без уйладык кешеләр белән генә гади гамәлне курмаска, алар белән интервью ясарга. Һәм без чынлап әйткәндә бер кайчан да ТВ-дә теге топ-шоу алып бармадык, дәме? Шуңа күрә без шундый теге бик җиңел әйбер уйлап чыгардык, без Гамил Нурны чакырдык. Чөнки белмәүчә Гамил Нур тамада, без аңа түләдек почтовая плата. 10 мең, шуңа күрә әгәр дә ул килеп чыкса, эфирдан просто акчасы беткән безнең. Димәк, акча беткән. Гамил бишыга, Гамил бу сәлам. Әйем. Безнең шундый тәрәк инде синең турында нәрсәдә яңалык ниндәй берләр. Әйеме? Син күп сораулар гадәттә бирәр синең теге төп эшчәнлеген турында, әйме? Минем нә беләсең инде сорау. Ин баштан башлый инде сиңа бит бу елны теге узган елны 50 ел турга тиешме? Ну да, 50 яшь я. Бу елны. Быел юбилей. Ай-яй. Һәм син алмыйча авыл егете. Ай-яй. Балтачтан. Ай-яй. Ничек ул сиңа тәэсир итте менә Балтач? Син бармы инде Балтач феномены, Балтач егете, Балтач кияве. Әйе, менталитеты. Biz туабыз салкын җирдә, ул төньяк, димәк, безнең халык скандинавларга якын. Без мөгаен норвегларга якындыр дип уйлыйм. Менә күкмаралар шведларга якын, чөнки алар Россиядән импортлаша торган бердән-бер әйбер ясыйлар, таба. Һәм инде әйтнәләр бар, аларда алар бәлки аларда Нугай компоненты бар, дөбиязлык, аларда кайнарлыкта булырга мөмкин бераз. Менә Орша белән әйтнә кушышкан җир, алар инде Финляндиягә якындыр дип уйлыйм. Син логика буенча опасный сөсең. Апас? Әйе. Алайса, синең теге өстә төньякта барысы. Апаслар финолдыр инде. Юк, алар кем юк. Алар алайса греклардыр инде минем ишәндә. Апас авылымы? Юк, Апас районы. Апас районы бит алар бит нидә хәзер әйтәм. Алар Көньяк тарак һәм көнбатыш тарак. Алар логикасы буенча алар француз. Алар татар халкы инде, Татарстан татарлары немецка якындыр дип уйлыйм. Шулай. Кайсы ягы белән? Тырышлыгы белән, уңганлыгы белән, экономиялеге белән. Безнекеләр 5000 хезмәт хакына да эшләргә мөмкин. Немецлар да шулай, аларның хезмәт хаклары бик аз. Менә шул. Һәм шундый сорау, син менә, перестройка шундый ничек атала, вакытта тәрбияләнгән идеме? Мин аңламыйча сиңа бөтен шундый бөтен истәлекләр шулай бер белән бәйле. Һәм беренчедән бер нигә син гомумән ветеринар булдың. Ветеринариядә дә укыган бит син кешеме? Безнең ике шундый кеше бар. Нияз Игламов һәм син. Игегез дә это цейларны да аламыйсыз нәтиҗәдә. Нигә син дә бардың? Без авыл җирендә үскәч, анда бит табигать кочагында. Бер уйласаң ул вакытта хәйши заманы. Һәм химия бик күп кулланыла, керпе күргән югы безнең төлке, куян анда 5 елга бер тапкыр гына. Ләкин аның ботаникасы бар, язмы күп, үләннәре, үсемлекләре. Шуларны күреп инде мин, ничек дип әйтим, табигатькә гашык булган кеше, шуның белән бергә авылда торасы киләдер иде. Ниндер бер нәрсә дип әйтим инде бу. Утраклык менталитеты, урман халкы менталитеты, бер җирдә генә яшәү. Һәм табигать белән гармония яшәү. Шул максатта мин булырга теләдем умартачы. Чөнки умарта тотадыр өйдә. Һәм икенчедән инде без бит инде бер катлы самими инде. Шанабыз, абый кайтты да әйтте, бар, аңгыраеп җөрмә, бер кая да кирмә. Мин районда иң яхшы математик инде. Бар керәнә ветеринар институтта тамагың тук булыр диде. Ул вакыт ачлык проблемасы да бар бит әле. Ошарга кирәк. Иң төп әйбер ит ул юк бер җирдә дә. Хәтта авылда да юк. Шуңа күрә ветеринар институтына киттеләр. Анда кергәч мине математик укытучы сукты, нигә син анда кирдең? Җин аңгыр арасына бар кит финансовый институтка или бүтән җиргә. Иптәш малай эшлегә укый торган Юшкараладан кайтканда ди, егысыз теге имтихансызына кергә була. Мин мөмкинлек бар финансовый институтына шулай җиңел генә кергә. Кирдем ректорга, документларны алам, әйтәм, китәм, бит институтта калмыйм, бирмим диде. Ник? Чөнки аттестат яхшы. Бу вакытта мәҗбүрият заманы. Ирек юк, демократ юк, алып калдылар. Аннан укый башладык. Латин, грек теле, инглиз теле аңлашыла. Физиология, анатомия. Әрәм жалко була башлады. Бер елдан соң китмәдем инде. Калдым. Шул мәҗбүр булдым укырга. Җитерле химия. Бу ниченче еллар? 87-дә. Син эшләдеңме соң ул? Ветврач булыпмы? Мин
практикада эшләдем. Аннан соң инде мин бит инде 89-90 елларда без шушы татар хәрәкәтенә, иҗтимагый хәрәкәткә кирдек. Шуның белән бергә КВН, студент клубларында йөрдем. Шуңа күрә мине районда әйттеләр, бит врач булып эшләп йөрмәй дә, бездә эшлә. Районның яшьләрен җитәклә. Ул вакыттагы КШП булды да, 40 итеп комсомол җимерелде. Алар ике кулсыз калдылар, коммунизм дип әйтергә ярамый торган заман җитте. Мине җиңел генә шул эштә эшли башладым. Һәм тагын мин бит врачка бурычым калмады, чөнки мин соңгы 20 елда бәлки бердән-бер чыккан татар теле ветеринарий китабын төзүче автор буларак чыгардым. Байтар китабы дип атала. Һәм ул Байтар китабы. Бу төрек телендә ветеринарның татарча төрки версиясе һәм ул 6-7 мәртәбә подписка бирелде. Ул туалетный бумагада басылды, чтобы арзан булсын өчен, практик. Кемгә кирәкми, табасына куя, кул сөртер өчен шулай специаль технология. Йомырка әйтә. Шул менә Байтар китабым һәм тагын әлбәттә 90-нчы елларда инде бер күтәрелеш булып алды. Күтәрелеш татар теленең даирәсе киңәйтәбез дип Витинсудта да укытучыларга инде грантлар фәләннәр бирделәр. Алар инде китаплар чыгардылар, 1-2 кенә. Ләкин менә соңгы 30-40 елда татарча чыккан 1-4 кенә китап бар, калганнары грант да, минеке коммерческий китап. Кешеләр сатып алдылар, кулландылар. Һәм мин аның нәшире түгел, авторы, төзүчесе. Кара, мин уган бер интервьюда син Сирийдин ничек син буй бергә кергән идең, әйме 87-нче елларда җыялар татар яшьләре, әйткән шәрык, теге, менә без әйткән шул шәрык клубында, аннары тот барлыкка килде инде, әйме. Сез теге красный позициядә булган. Никадәр менә буй бер хәзерге вакытта белән охшаш. Яисә теге вакытта яхшырак булдыр идеме? Күбрәк кеше идеме, ихласлык күбрәк идеме, форматлар төрле идеме? Синеңчә. Ул вакытта кешеләр материалист түгелләр иде. Алар бер икенчедән авылдан татар телле кешеләр киләдер бик күп. Өченчедән романтик рух бик көчле. Дүртенчедән мәхәббәткә кешеләр шанадыр. Шуңа күрә тусовка җыярга җиңел питачуклар дип аталар. Хәзер бу эшне эшләргә авыррактыр мөгаен дип уйлыйм. Бу көндә чөнки кешеләрнең бит менталитеты үзгәрде, алар аралашу методлары да үзгәрде. Алар хәзер WhatsApp аша, Instagram аша гына аралашалар, авырдыр оештыргадыр дип уйлыйм. Әмма менә бу WhatsApплар, Instagramнар кергәнче ниндер бер күтәрелеш булып алды. Бик күп татар дискотекалары пәйда булган Казанда. Хәзер ахыры тагын биттеләр бу гаялар. Менә ул вакытта әлбәттә авылда 90-нчы елда яңадан көчле татар мәктәбе пәйда булды, шәһәрләрдә пәйда булды. Шуның тәэсире булып 2000-нче белән 2010 еллар арасында клуб хәрәкәтләре, ниндер бер яшьләр хәрәкәтләре, тусовкалар күп иде кебек тоела. Хәзер авырдыр дип уйлыйм. Бик әйләнеп утырмасың. Гамил, мин синең фотоңны таба алмадым интернетта, ләкин ул минем бик яхшы башта калды. 90-нчы еллар һәм аның шул хәрәкәтләр хәтер көннәренә багышланганмы, суверенитет ниндидер белән бәйле, шундый урам чаралары белән бәйле бер фото искә төшә. Син анда торасың, шундый бабочка белән һәм гармун барында, ялгышмасам, дөресме? Син бу фото сакланамы синдә? Һәм син анда нишисен, нигә син шундый ама ул интернетта бар, аны эзләргә кирәк. Ул вакытта укмы син нәрсәдер алып бара идеме? Ул урам чарасы бит. Урам чарасы ул вакытта мин бит тамадалы кок чәчлем дип кирмәдем. Хобби буларак. Һәм гомумән бу мәдәни өлкәгә, мәдәни оештыру өлкәсенә милләтебезгә ярдәм максатыннан килеп кергән кеше, дурак буларак, идиот буларак инде. Мәгънәви, матди мәгънәдә. Әлбәттә, ул минем кармамны бик нык байытты. Мин бик күп савап җыйдым. Котушкыч, минем савап капчыгым мөгаен бу дөньяда беркемнекедән хәл юктыр. Мин җөрим, оештыручы кеше юк. Мин аларны кулларын кулга тоттыртам, туган телне җырлатам, күбәләкне җырлатам, менә шулай торып, шундый оештыру, ничек дип әйтим инде. Үземнең оештыру сәләтемне шушы милли хәрәкәттә таптым инде мин. Милли хәрәкәтнең ихлас нинде канатында дип әйтим. Шул вакытта инде мине рухландырган әйберләр булар, мәсәлән, Гафира Гыйззәтуллина килеп китә, Сафиуллина килеп китә, Батуллар, Мәсгудә Шәмсетдиновалар. Һәм бу миңарга бетмәс, төкәнмәс инде бер зур шатлык бирәдер, драйв бирәдер. Менә бу минем бантиклар киеп йөрүләр, алар бөтенесе
бушлай эшләп бит инде. Милләт өчен жүрдек инде шулай, үзебезне курбан иттек дияргә була. Әмма кирәк булган, конечно, базарда эшләргә, акциялар сатырга. Бәлки хәзер миллиардер доллар булыр инде инде, мәсәлән. Сезгә акча түли алыр инде, белмим. Менә яшьлек бушка узды дип уйлыйм. Вот яшьлек бушка узды. Синем, димәк, бер 2000 елларда булмадымы кризис среднего возраста шул яктан? Білмейм, әйтә Не, алмыйм. син күрәсең 90 ел узды, кеше акча эшләде гомумән, аны 90 елда бөтен кеше шул азапланды. Ә син менә бабочка киеп ирек мәйданы буйлап тирәли йөрдең инде, хобби итеп. Бәлки булгандыр, минем үкенгәнем инде шул, менә мәсәлән, минем кесәмдә миллиард доллар юк, менә шуңа үкенәм. Ул хисапта ул миллиард долларга университет ачып булыр, ким дигәндә. Шунда кайсалар аны каядыр Сорбоннада ачып булыр, Татар университеты, диме? Шулай менә булгандыр, бәлки белмим, әйтә алмыйм. Гамил абыйның булды шундый моменты, бик вредный моменты. Ул бөтен әйбергә нитә иде. Каршы иде, бик скептик иде, ничектер беләсезме? Скептицизмның синең чиге юк, я ул вакытта бар иде шундый момент, бер 10 ел элек. Наверное, реализмдыр ул. Ул вакытта как раз Шәрык клубы ничектер пика узган иде һәм Гамил абый ничектер форматын үзгәртеп маташа иде, шулай бит булды бит шундый момент. Әгәр дә Шәрык клубы, Шәрык клубы, әгәр дә кеше бер качан да белмәде нәрсә икәнлеге турында, син аны кыскача әйтә аласыңмы? Нәрсә ул Шәрык клубы? Нәрсә ул Шәрык клубы иде? Ул ничек дип әйтим инде, лаборатория шикелледер я, ул детонатор иде, ул котыртадыр кешеләрне, киләләр, китәләр, кайсы берсе матди мәгънәдә, кайсы берсе карьера мәгънәсендә стимул аладыр я, провокатор вазифасын Юк, башкарадыр. аңлап. Ягъни ул инде бер клуб иде, кеше җыела. Нәрсә дә үткәрә идек вакытта. Милли тәрбия, белем, таныштыру, дуслаштыру, котырту. Мин бит пиарщик. Иң төп максаты котырту яны. Шуның тәэсирендә мәсәлән татар яшьләр форумы пәйда булды, нәрсә дигән, үзебез дигән хәрәкәт пәйда булды. Яңа шәһәр мәдәниятен пропагандалаучылар, альтернатив музыкантлар, сноплар пәйда булды татар телле. Аннары бит Месутки демократ, анда кирип тулды, ничек дип әйтим инде. Мохтаҗ кешеләр, ярлы кешеләр һәм чын пролетарский клубка әйләнде ул бер заманда. Ул да сөендерде, чөнки сноплар китеп бардылар үз хәрәкәтләрен. То есть үзләре аннары матди ни булмагач, стимул булмагач, тоже җиңгелие бер яктан, чөнки Шәрыкның 3-4 бинасы булган тарихи име. Без безнә претендация ясамадык, теләмәдек, алырга кирәк идек. Шу кызыктылар аңарга. 4-5 Шәрык клубы пәйда булды музейда. Бер бинада утырган нидә, кая соң әле тагын. Ну, короче, барысы да бинага кызыкты. Эшләргә берәү дә теләмәде. Без эшләдек, бинага кызыкмадык. Ялар инде понятно, тегеләр 2 айдан, 1 айдан, 2 елдан юкка чыгып беттеләр. Безнеке яшәде. Кайчан бетте ул? Әле бетмәде бит әле ул. Әле бетмәде. Сез үмитләнмәгез. Нәрсә әйтмәкче идем ни? Тарихи ни бар бит? 100 елга бер тапкыр кабатлана торган тарихи мәсьәлә бар. Ул патша заманында 18-нче елны бетте. Революция булды, бетте. Гафу итегез, монда да ниндер бер мәсәлән реакция башланды, реаксизмда. Әйтик, телгә каршы ниндер басым, мәдәнияткә каршы басым, татарлык яңадан аңа каршы басым. Шуның тәэсирендә мин уйлыйм, аны элеккеге форматында, хәлбуки 20 ел ике форматында торгызу да мөмкин түгел. Чөнки ул ирекле сүз әйтү урыны иде, аңладыгызмы? Серьезно, гомумән клуб ул кадәр вакыт яши алмый, дөрес әйткәндә. Ну, все бетте, вакытта димәк, аны башкача булырга тиештер ул. Бәлки сезгә, бәлки хәрәтегә 20 ел узгач, там ничә ел узгач, ностальгия белән карыйсың, аңа бик матур әйбәт булгандыр. Инде мин киресенчә агарланып карыйм, бер файдасы булмады дип. Әмма ләкин анда беләсеңме, совсем бары җире булмаган арысын. Күтенә кергә штан юк Алескаровлар мәсәлән. Кая бара инде, акча түләми бит инде ул мәсәлән. Корстыңа барса, аренага клубы анда 500 сум, 200 сум. Килеп утыра бесплатно чәй инде оралаша. Яхшы кешеләр оралаша, алар өчен шанс биргән әлбәттә. Бер алар өчен генә түгел, анда бит инде меңләгән кеше узды, алар өчен шанс бирде, Түзган Милабеларга шанс бирде, алар инде паразитировали яхшы мәгънәдә, үзләренә файда имели, минимум коммуникация, общение, элемтәләр. То есть инде понятно, мин карымма бик күп зур әйбер савап алдым. Шу. Менә табылса инде какой-нибудь спонсор, какой-нибудь миллиардер, нормально аны эшләтергә була. Какой-нибудь янда миллион рублейга гына инде аны копеечный. Так инде ул Шәрык клубы нәрсә, бер сызгырам алар килә инде 100 кеше җыела инде аңа, менә шу. Шундый сорау, мин берничә көн элек бер 90 елда булган активист белән сөйләштем.
Хәтта сугыштым. Кадимчеләр, җитүчеләр карап. Гомумән, бармы инде Әрнү 90нчы елларда менә шул ирек мәйданда булган кешеләрнең хәзерге вакыттагы активистларга карата. Ягъни менә без көрәштек, менә без курыкмадык. Активистлар юк. Бик аз инде алар. Ну, син менә әйтәсең, активистлар юк дип хәтта әйтәсең. Бар, менә бабайлар бар, иҗтимагый үзәккә җитә. Алар безгә карыйлар, ана бит башкача безгә карыйлар. Ничек сезгә? Ну, сез менә, сез нидер акчага эшлисез, акча табасыз, нидер Акча проектлар эшлисез. эшләсәгез, Менә акча чыгарга бирәләр. кирәк, мәйданга сүз әйтергә дип инде, менә шулай көрәшергә кирәк. Ну, Сез алар ихлас, сез бит просто милли карьеристлар, сез бит татарстаннан файда эшләүчеләр, син бит журналист түгелме? Син функционер шулай бит инде. Мин активист. Активист. Она хайнах. Я хайфа. Но в то же время шул ук вакытта утопия да бит инде. Ниндер бер шәһәр мәдәнияте булырга тиеш, шәһәр кешеләре, аларның минимум квартиралары бар, яхшы пенсиясе булырга тиеш дип уйлыйм мөмкин дә. Шуңа күрә иҗтимагый үзәккә бабайлар әбиләр йөри. Нормально. Минем сөйләс нәрсә килеп чыкты. Мәсәлән, сиңа нидер бәхет тиде, син бу бердән, ну, ниһаять файда таптың, үзеңә уны таптың. А бу әбиләр, бабайлар менә бөтен эшен бирделәр, бөтен Наоборот, файда тапмадым, зыян таптым бит. Ними? Нинди файда? Просто үземнең трудоголик булганга күрә, бераз гына кесәмдә акча булганга күрә, исәними шул гына. Мин вообще файда тапкан түгел, милләт миңа зыянны гына. Мин хәзер менә урыс телендә шитран тамада бит инде, уже Урыс телендә? 5 елда. Мгм. Татарча куясың алар, ул ул туйлар күргән юк бит инде аларны. Хәтта шулай. Елга 1-2 була инде ул максимум. Мин бит авыл тамадасы түгел. Мгм. Әле мин әзрәк кенә базарда торам дип әйтә алам, әзрәк кенә. Мгм. Менә, сен менә синең туең булды, мине чакырмады, синең туең булды, чакырдыңмы соң? Шул шикелле. Рәдифнең Бүген туй булмады. Никах. Мин сиңа инде бесплатно Никах килеш той. дидем ишинде аны милләт хакына. Күрәм ишинде синең газапланганыңны. Яра, син әйтәсең, мин хәсин хәйшәт тамадасы. Чынлап әйтәсең, син хәйшәт тамадасы. Әлбәттә, Инорзан тамада Казанда мин. Ничәме? Ничә сорыйсың? Бер сәгатьтә 1000 сум. 1000 сум. Ие. Элек мен яңгыр идем, 10,000 сум дип сорыйсың син кай вакытта дип. Ну ул бит инде 7-8 сәгатьлек программа. Бер ул көнне. вакытта. Бер көнне бер 10 мең. Әйе. Ә мәсәлән, самый теге, самый ничек атала ул? Юк, Иң кыйммәт ни туй ди синде? Миңа кыйммәтле туйлар килми бит инде алар инде Булган балахны чакыралар. Юк, мен әйтәм, ярар. Минеке ладно, ну максимум 200 меңлек булды инде. 200 Мин мең. анда бит минига түгел ул. Мгм. Алар анда салават Артистлар, чакыралар, уразын чакыралар тигеләйтәләр, менә шул. Кайсыбызны түләмиләр дә, туйсалар шәхси мөнәсәбәтләр белән җайлар анда какой-то бартер белән. Мәсәлән, уразы булар, салаватлар һәм башкаларга. Шул у яктан бәхетле инде, эшләмәгән кешем калмагандыр инде. Шундый хәл. Ә син мә кире каккан бармы? Какыла сиңа киләр, мен әйтәм, юк, мин моны алып бармыйм, мин ул минем өчен түгел. Син тирәсен дә эшкә аласың. Хәзер инде без инде Бәдәрев тәйдән җуарга да риза инде бу заманда. Кешеләргә бәйләм кирәкми бит инде. Ипи проблемасы бар. Усыз ихахай милләт җыр дип яшисез. Кешеләр бит башка төрле тормышта яшиләр. Любой эшкә без риза. Хәзер инде мин тынычландым инде, мин шул халыкка тушыш толерант кешегә әйләндем. Ну яшь тә бар бит инде. Картайган саен сабырая кеше, максималист булган. Элек ни өчен отказ бирә идең? Ну аракылы булган өчен. Янда дом дип. Син хәтта аракылы туйларны алып барасың. Чакыр, пожалуйста, киләм. 100 мең түләйләндә 10 мең хотя бы. Все, уже бетте син принциплары. Ну хәзер арак юк бит инде туйда миңа калса шулай. Аны шулай инде яхай мода бетте инде. Модасы түгел, машина белән кайталмыйлар. Бөтен шуан. Но в то же время белмим даже авылда шатран юк, кирсенчә авылда эчмиләрдер бәлки. Әйтә дә алмыйм. Мин ул мөхиттан белмим, шул хәле погруженный түгел бит. Так. Өлешчәгән, аптыраган инде нәрсә дип әйтергә дә белмим. Гомумән минем фикрим субъектив булырга мөмкин. Мин шакатам, сез мине ничек курыкмый чакыргансыз. Мин бит профессор түгел, төгәл аналитик түгел, математик буларак монда чыгышым. Һәм сезнең сорауларыгыз да шундый бит инде. Я пафослы, я фәлсәфи сораулар, буларга төгәл җавап та биреп булмый. Инде. Бөтен гомумән төгәл җаваплар була алмый. Интересно. Хәтта профессорлар да безгә төрле сораулар бирәчәк, җаваплар бирәчәк. Без монда, мәсәлән, Афритны чакырга идек, ул кем ул, мәсәлән, доцент, малайма, ассистент, әйме, ул безгә бер әйберне бирә. Без дә Мирсахны чакырсак, бөтенләй капма-каршы әйберне әйтер. Монда соңгы сорау минем, әгәр дә мәсәлән син юбилееңдә вот сиңа кемдер миллиардер килде дә әйтә, үткәр нормальный итеп бәйрәмне, кемне чакырыр идең, нинди булыр иде ул синең юбилеең? Кем җырлар иде анда, кем бир иде? Кем алып бара иде? Университет ачырым ул акчага, өчен бәйрәм ясарга. Университет ачырым. Шунда виртуаль университет, Википедия шикелле, белмим инде. Мин шаккатам инде менә Википедияны да рәтләп
бишаралар газапланып эшлиләр, кемнәрдер тырышалар инде. Татар энциклопедия институты бар. Бөтен энциклопедияны 30 еллык инде интернетта кирип утырырга тиеш. Том кирпечләр. Күпме белем бар, гыйлем бар, китаплар бар. Бөтенсен интернетка керттерим. Будет буыннар ул. Алмашуны бер-берсе белән эшләмиләр алар. Энциклопедияны бер буын язды. Татар икесе икенче буын. Аман очрашмыйлар. Бизнес кына бу. Бизнес Чөнки интернетка кергәч акча түләмиләр. Монда китапны сатарга була, тагын да күбрәк акча сорарга була. Аллага тапшырдык инде. Исән калырга кирәк. Бергә очрашырга насыйп булсын. Юбилейдан соң. Ярар, Камил абый, рәхмәт сиңа. Ярар.